Андрей Малаховның «Пусть говорят» тапшырында өметне күргәч, Роза ханымның йөрәге әрни. Ул аңа ярдәм итү теләге белән берничә ай яши. Инде җәй башында Төркиягә юл ала. Өметкә ярдәм итәр өчен узган елда Мәккәдән Зәмзәм су алып кайткан. Аның шифасы бәлки өметкә дә тияр дип Анталия шәһәренә барган. Тик урында 6 ел яткан егетне анда түгел, ә Самсун шәһәренең шифаханәсендә эзләп тапкан. Бу баланы күргәч, просто җаным үзгәләнә, җаның гел пычак белән кергән сыман керә җаныңа. Шул хәтле. Авыр операциялар кичергән Өмет урында ята, сөйләшә алмый. Аның белән ишарәләр ярдәмендә генә аралашып була. Роза ханым егет белән татар телендә сөйләшкән һәм Өмет мине аңлады дип әйтә ул. Китәр алдыннан мин әйтәм, балам, мен кайтып китәм инде. Әнием дип әйтәтән соңда тырышып карармын, бер yerden ничек тә табарбыз, ярармы дигән идем. Дигән сүздән теге Гөлсем прямо бер кабат түбәгә менде. Юл һәлакәтенә эләккән егетне Төркиядә, Рәсәйдән дип уйлыйлар. Шуңа да Өметне караучы Гөлсем ханым беренче каналга егетнең әнисен эзләп мөрәҗәгать иткән. Аңа ярдәм итәр өчен 5 миллион сум акча җыялар. Тик акча Гөлсем ханымга килеп җитмәгән. Ә егетне терелтер өчен акча кирәк. Изге Рамазан аенда изге эш эшлисем килә дип ашкына Роза ханым. Шуңа да урында ятучы Өметкә кулдан килгәнчә ярдәм итәрмен дип Гөлсем ханымга сүз биреп кайткан. Хөрмәтле якташларым, туганнарым, зинахар өчен шушы кеше күзенә карап интегеп яткан хәзер 6 ел буена ята Анталиядагы Гөлсемнең «Пусть говорят»тагы Өметенә бик зур ярдәм кирәк. Зинахар өчен, Алла ризалыгы өчен әйткәннәрегез булса, мәетләрегезгә дуга булып барыр, үзегезгә сәламәтлек. Зинахар өчен ярдәм итә күрегез шушы балага, күзгә карап интегеп тилмереп ята. Өметнең терелүенә өмет бар. Ярдәм итәргә теләүчеләр Рамазан аенда аның исәнлеге өчен дуга кылып, фитр садакасы бирә ала.